охват прививками взрослого населения составляет 74,5. Димәк, республикада күмәк иммунитет формалашырга күп калмаган дигән сүз. Хәзер 2 миллион 270 меңнән артык кеше вакцина ясаткан. Халык соңгы 2 айда актив. Бу прививка ясатуны мәҗбүри итү карары кертелү белән аңлатыла. 1 150 000. Прививка ясатучыларның 50%, ягъни 1 миллион 150 мең кеше Татарстанның баш санитар табибының карары чыкканнан соң вакцина ясатты. Вакциналаштыру һәм вакытында чикләүләр кертү коронавирус таралуны акырынайткан. Кибетләрне һәм туклану урыннарын даими тикшерәләр. 208 объектның 26-сында хукук бузу ачыкланган. Кышкы каникулларда мәктәп яны һәм шәһәр читендәге лагерьлар эшләячәк. Аларда 10 мең бала ял итәр дип көтелә. Мәгариф учреждениеләрендә яңа ел бәйрәмнәре дә башланды. Алар өчен яңа чикләүләр юк, бар да элеккечә. Мероприятия все те же самые. Бәйрәм бер төркем яки сыйныфның кыгына булса, балаларга битлек кияргә кирәк түгел. Әгәр дә бәйрәмдә берничә сыйныф булса, бу чикләүне үтәргә кирәк. Чакырылган кунаклар да битлек кияргә тиеш. QR-код булу, ара калдырып утыру да шарт. Ул арада ковид госпитальләрдә киеренкелек кими башлаган. Шулай да уялыкны югалтырга ярамый. Бигрәк тә яңа ел алдыннан. Хәзер булган урыннарның 30% буш. Кайдыр 2900 койкалар ачык безнең ковид госпитальләрдә. Bir 30% буш. Койкаларны кыскартабыз. Һәр көн анализ эшлибез, карыйбыз, ничә бездә пациент хәзер килде госпитальләргә, ничә койка талын мөмкин ябарга, ничә койка ачырга, кая һәм ничә. Хәзер белгечләрне халыкның грипп белән авыруы борчый. Татарстанда 272 очрак ачыкланган, шуның 118-е бу атнада. Шул ук вакытта республикада гриппка каршы вакциналаштыруда төгәлләнгән, бары тик 26% халык кына прививка ала. Белгечләр әйтүенчә, бу бик аз. Коронавирусның яңа дулкыны булмаячак дип әйтеп булмый. Дөнья буенча яңа төрле штамм тарала. Роспотребнадзор омикрон ачыкланган илләрдән кайткан очкычларны тикшереп кертә. Вакцинаның исә әлеге штаммга каршы тора алуы ачыкланган инде. Илгиз Шәкүров, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.